Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олғатыба койбір темалар турында. Йоршолда ойруша кирәк булган урыннарда яктырту эшләре дәвам итә. Утлар кайсы комплексларда барлыкка киләчәк. Яңа уку елына яңа бина. 69-нчы комплекстагы мәктәп 90%-ка әзер. Йоршолда ойруша кирәк булган урыннарда яктырту эшләре дәвам итә. Кара топлар кими бара. Тиздән тагын берничә комплекс кара исемлектән чыгачак. Утлар кайсы комплексларда барлыкка киләчәк, тулырак калдагы материалда. Спорт комплексына алып баручы аллеяда кич белән дым караңгы. Балалар юлны телефондагы фонарь белән яктыртып дәресләргә йөрде. Шулар берничә ел дәвамында проблеманы хәл итүне сорадылар. Быел аларны ниһаять ишеттеләр. Яктырту булачак, эшләр узган атнада старт алды. Сейчас проводятся работы, мы уже уложили кабель, закладные установили. В ближайшее время будут монтироваться опоры и светильники. То есть до 1 сентября мы эти работы закончим. Моннан тыш урамдагы утлар белән дә проблема хәл ителә. Шулда 5000-нән артык яктырткыч урнаштырылачак һәм алыштырылачак. Барлыгы 6 бригада эшли. Әмма кирәк булса, аларны тагын 2-3 төркемгә арттырачаклар. Шуллар шул ук вакытта шәһәрдә караңгы урыннарны атарга әзер. Почулман очень плохо освещено бывает. И на Зябе. Там, правда, сейчас где татарский драматический вроде как осветили улицу, но там все равно есть места, где вот, ходишь, когда от пединститута, от первого здания пединститута в сторону туда, вот в сторону военкомата, там плохо освещено. Вдоль 6-го комплекса освещение было не очень-то, но сейчас я думаю, что все будет в порядке. Фонариком ходил. Темно было, а сейчас прекрасно. Сделано все. Шоуларның яктырту булмаган урыннар турында шикаятләре булса, алар автомобиль юллары предприятиесенә кабул итү бүлегенә мөрәҗәгать итә алалар. Гаризалар каралачак һәм финанслау лимиты барлыгын исәпкә алырга кирәк дип билгеләп үтте Марат Анисимов. Финанслау шәһәр һәм республика бюджетларынан бүлеп бирелә. Кайбер эшләр киләсе елда безнең ишегалды программасын гамәлгә ашыру кысаларында башкаларырга мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. 69-нчы комплекстагы яңа мәктәп 90%-ка әзер. Инде парковка зонасы, велосипед һәм җәяүлеләр юллары барлыкка килде. Территорияны актив төзекләндерделәр. 1 сентябрьгә мәктәп үз ишекләрен ачачак. Бина 1000 укучыга исәпләнгән. Тулырак калдагы материалда. Шикарная школа, планирую туда пойти работать. Хореографом, да. Әлегә Юлия Галимова декрет юлында ул кечкенә баласын тәрбияли, үсеп җиткәч, шулын яңа зур мәктәпкә бирергә хыяллана. У нас постройка этой школы прямо напротив нашего окна. Вот. Постоянно наблюдаем. Все очень быстро. Буквально вот недавно стояла гора песка, уже целая школа. 69-нчы комплекста яңа мәктәп төзелеше гыйнвар аенда башланды. Гомуми белем бирү учреждениесе 1 сентябрьдә үз ишекләрен ачачак. Фасад, эчке инженерлык челтәрләрен урнаштыру һәм территорияны төзекләндерү эшләре тәмамланып килә. Парковка зонасы һәм җәяүлеләр юллары тулысынча әзер. Существующий тротуар будет как велодорожка, а мы шириной 2,5 метра сделали там тротуар из брусчатки, чтобы нашим школьникам было более комфортно передвигаться, потому что мы вот видим, что и на велосипедах, на самокатах дети катаются. Яңа мәктәп 1501 укучыга исәпләнгән. Учреждениедә 2 бассейн һәм 2 спорт залы, зур актлар залы, футбол һәм волейбол майданчыклары булачак. Лилия Гатина, Лилия Хабибьянова, Ленар Султанов, яңалыклар. Яхшы яктылык ашламалар вакытында су сибәргә һәм бакча сатып алмаска да мөмкин. 80 яшьлек Шауллы помидорны өеннән чыкмыйча үз балконында гына үстерергә карар кылган. Яшелчәләргә дә бәяләр үсә, пенсионерның бакчасы да юк. Шуңа күрә аңа үз өендә томат үстерү идеясе килгән. Тулырак безнең сюжетта. Шунда яшел помидорларны караңыз әле жүрегенә. Минирә Тажиева балкондагы бакчасы белән бик горурлана. Өйдә помидорны ул 1 елын гына үстерми. Дачыга кадәр бару өчен акча тотарга кирәкми. Суда һәрчак кул астында. Томатларны карау бераз вакытны ала ди ул. Иң мөһиме барысында дөрес эшләү. Ул чакта нәтиҗәләрдә озак көттермәячәк. Ул инде уңышны җыя башлаган. Орлыкларын үзем алам. Әле менә күрәсез. Менә ак белән бәйләп куелганнар бар, күрәсезме ак. Өлгерсен семенага дип 4 штук тегендә 4 төп шулай бәйләп куйдым. Өлгерсен сабакта өлгерәлгә әйбәтрәк була.
Аның мауығуы турында күп кенә күршеләр һәм хәтта территориаль иҗтимагый үзидарәсе рәисе дә белә. Мөнирә Тәҗиева балконда үстерелгән помидорлары белән еш кына күршеләрне дә сыйлый. Аларга орлыклар да бирә. Пенсионер ханым хәтта конкурста да катнашып, креатив балкон номинациясендә иң яхшысы булган. Моның өчен аны рәхмәт хаты белән бүләкләгәннәр. Мөнирә апаның менә шушындай балконында помидор үсеп утырган күреп, анарга самый креатив балкон дигән название номинациясында анарга менә шундый благодарственное письмо белән бүләк тапшырдык. Мөнирә апа безнең шундый уже 80 узган шундый безнең апабыз, ул төзүче дә генә әле аны шул форсаттан файдаланып төзүчеләр көне белән дә котлыйм аны. Балкондагы помидор ул хобби гына түгел, ә акчаны янга калдыру мөмкинлеге дә, ди Мөнирә Тәҗиева. Яшелчә бәяләре ел арта, ә томатлар үстерү өчен күп кирәкми. Яхшы яктылык, табигый ашламалар һәм вакытында су сибү, дип үз серләре белән уртаклашты ханым. Ә үсентеләрне чәчәкләр белән бергә утыртырга була. Алар бер-берсенә комачауламый, ди шәһәрдәшебез. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хапсей, яңалыклар. Балык деликатеслары тағын қайтты. Яршалыға янәдән Камчатка балығы һәм улдыға ярминкәсе килде. Легендар Чавычы һәм күп төрле диңгез деликатесларын шолылар Green сәүдә үзәгендә беренче катта таба алачак. Пробуйте нашу чавычу, обалденная, нежная, малосольная, тает во рту. Дайте попробовать. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсе янынан булай гына үтеп китеп булмый. Палту, сак балык, тунец, нерка, кишуч һәм әлбәттә Сөләйман балыгы патшасы Чавыча. Астызланган, кайнар һәм салкын сул белән ысланган балыклар. Диңгез деликатесларынан барлыгы 35тән артык төре. Күргәзмәнең горурлыгы кызыл улдык. У нас шикарная икра, крупнозернистая, отборная. Обратите внимание, прям зернышко к зернышке. Слабосоленая, богата витаминами и микроэлементами. Детишкам, беременным, это же натуральная икра. Дикая рыба. На вкус икра, конечно, не сравнить, который в консервах. Күп кенә сатып алучылар табигый диңгез ризыкларын бәяләгән инде. Тәме һәм үзенчәлекле исе белән дә җәлеп итүче Камчатка балыгы һәм улдыга ярминкәсе даими клиентларга ия. Приехали, вот купили немножко. Бутерброды очень хорошие получаются. Вообще класс. Ну вот чавучи взял, белорыбицу беру. Так уж, по чуть-чуть. Неделю кушаю, рыбная неделя. Нравится мне чавуча, поэтому приходим. А чем нравится? Какая на вкус? Расскажите. Вкус жирная, полезная. Для нас, для бабушек особенно. Green сәүдә үзәгендә беренче катта Камчатка ярларынан тәмле балык һәм улдыкны 20 августка кадәр сатып алырга була. Киру автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 15 по 20 августа. ТЦ Green, первый этаж. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Интерьер классической мебели располагает к отдыху, как никто другой. Сделайте себе подарок в салоне «Миас Мебель». Теперь по новому адресу. Дом мебели, Московский, 161.